Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Тылсымлы, сихри скрипка мұңнары. Әллә қойларға алып барып қайтты бұғай. Тоям сізні де, һәм шулай ук мені де. Жиһан кеңлекләренә сыймас матурлык, гүзәллек, кем уйнавы хәтта аптыратмагандыр. Чөнки күпләребез без аның үзенә күптән инде гашыйк. Башкортстанның атказанган артисты скрипка мұңнары белән бездә кунакта Гүзәл Калимуллина. Күзгә күз карашып тапшыруның ишекләре ачык дип игълан итәбез. Рәхим итегез, якынрак килегез, туганнар. Без башладык. Ике тамчы, ике ут, ике сер, ике моң, хәтта кайча ике сагыш була торгансыздыр. Аерылгысыз пар җаннар, мөхәббәттә яралганнар алар. Сөю кеше белән бәйләнгәннәр. Егет һәм кыз, ир һәм хатын булып, пар бәхеткә күптән әйләнгәннәр. Пар канатка күптән әйләнгәннәр. Күркәм көтеп алган кунакларым. Күреп торасыз кемнәр икәнен таныштырып тормасам да, ләкин мин зур горурлык белән игълан итәсем килә. Калимуллиннарның гүзәл гаиләсе. Татарстанның атказанган Башкортстанның халык артисты, киң җәмәгатьчелек эшлеклесе, эшкуар, бик танылу тапкан сәяр эстрада театр төркеменең алыштыргысыз җитәкчесе, яраткан актерыбыз, алай гына да түгел, билгеле җырчы Идрис Калимуллин һәм аның аерылгысыз гомер юлдашы, әйтеп үтүебезчә, Гүзәл Калимуллина. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә, Зифа апа. Кәефләр ничек кенә? Әйбәт, беренчедән, менә инде күптән синең шушы мотор күзгә күз карашып дигән программага инде ашканып теге килергә җыенып йөридек. Шуңа беренчедән чакырганың өчен рәхмәт сиңа. Кайсы гына тәңгәлләрдән урап китеп, тамчы гына да вакытны әрәм итмичә, сезнең шәхси дөньяда йөзеп кайтасы килә. Әмма бу матурлыкка минем шушы туган тел аша, үзем гашыйк булган җыр аша юл саласым килә. Ул җыр сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, бик таныш. Ул гына да түгел, бик күп матур клиплар соңгы вакытта сез тәкъдим иттегез халыкка. Адашыпмы килеп чыктык яр буе урамына. Ялгыз гына карап торам сиреннәр буранына. Нинди генә гамәлдә эшләнеп торган вакыт булмаса да, бүтән булган эшемне ташлап, мин бу җырны тыңларга утырам. Каян килеп керде бу җыр сезнең матур гаиләгә, тагын да сирен бураннарын алып, хисләр дөньясын булдырып. Әйдә шуннан башлыйк, Идрис. Сирен бураны, менә ул безнең хәзер инде визитный карточка дип әйтергә була.
чынлап та аны халык үз итте, яратты. Ул ниндидер бер халыкчан стильдә язылган җырларның берсе. Инде мин Гүзәлнең әйтергә кирәк, теге апасына рәхмәт әйтер идем бүген шушы форсаттан файдаланып безнең Лира Сахиповнага. Ул инде үзе күп еллар училищеда директор урынбасары булып эшләгән билгеле дирижер һәм бүгенге көндә дә әле ул бик матур итеп эшләп йөри. Һәм инде халкыбызның матур шагыйре Мөхәммәд абый Закировка рәхмәтлебез. Ну, калганын инде менә дело техники дип әйтәләр. Без инде аны теге тулыландырып, ничектер мин инде Мөхәммәд абыйдан рөхсәт алып, аның соңгы шигыренең әйтергә кирәк куплетін үземдә әз генә өстәп куйдым инде. Шуңа теге безнең жан өргән җырларның берсе дип әйтергә кирәк. Мин инде халыкны аптыратырмын гына, әгәр дә мин шушы клипларның режиссеры кем дисәм, ул Идрис үзе барда. Мөмкин түгелдер башка кемдер чит тарафтан кемдер килеп бу клип өстендә эшләгәне. Һәр клибыңда ниндидер үзенчәлекле бер алымнар кулланыла. Һәр клипта бер-берсенә ошамаган ниндидер беркемгә дә яраклашу булмаганча ниндидер үзенең юлы, үзенең куелышы һәм ничектер бәләки генә спектакль күренеше. Һәм бу клипларны сөйләшкәч, шушы театр ягына юл алмыйча булмый. Без яратып караган спектакльләр бар иде. Һәм ул спектакльләр бигрәк тә Нур театрында, шәхсән мин үзем Уфаларга килеп, инде жан изгәләнгән вакытлар, кайда барып күңелне түгәргә, сагышны бүләргә булганда, менә шул спектакльләрдә бик көтеп алган рольләр ул син уйнаган рольләр иде. Кайсыларыбызны елатып, күңелләрне сагышландырып китеп бардың. Һәм бу өлкәдә яңадан кайтырбыз театр. 10 елдан ашу театр хезмәте, 20дән ашу рольләр. Беренчедән сәнгать институтыннан соң әйтергә кирәк яшьләр театры, аннары Нур театры башлангычын алып, һәм инде барысы да авырлыклар аша үтә театрларның бик борчылу чорларын кичергән чаклары, аннары килеп бер арауык вакытта без сине югалттык. Һәм шуңа инде менә шушы театр дөньясыннан әзрәк шелтә дә шул биреп аласы килә Идрис. Нәрсә ул театр синең өчен? Гомумән бу еллар хакында үзең теләп сөйләп үтә. Беренчедән менә миңа актер булып театр минем өчен хезмәт. Театрда зур тырышлык белән хезмәт итмәсәң, анда эшләп булмый. Мин инде үземнең тормыш принципы теге ярты-морты артист буласым килми дигән үземә теге максат куйган идем. Шуңа инде театр яратмый ул ярты адам белән барган артистны. Или анда эшләргә кирәк, или китәргә кирәк. Шуңа авыр чорда театрның бик авыр ул вакытта ашырга, чөнки һәрбер спектакль Мәскәү комиссиясы аркылы үтә. Һәм аның ачылышы да теге ниндидер бер кыл өстендә торган кебек иде. Шуңа без аны җиңеп чыктык һәм әйтергә кирәк, яшьләр театрында әле аның үзенең йорты да юк иде, бывший дом политпросвещения бит инде ул. Без инде ул вакытларда беренче спектакльләрне әйтергә кирәк, районнарга теге иске автобуста теге авылдан авылга йөреп, теге монда инде комфортабельный ниләр юк иде. Шуңа менә инде мин рәхмәтлемен бүген үземнең остазларыма, Александр Шхановка, Ахтам Ахатовичка. Алар инде беренче институт скамьясыннан килгән артистка зур дәрес бирделәр. Һәм шунда яшьләр театрынан үзеңдә ниндидер үсешне сизепме Нур театрына килү ниндидер карарлар белән билгеләнгән бит инде. Ничегрәк Нур театрына, яшьләр театрынан китеш булды? Бер театрда гына эшләү, ул теге чит илләрдә ул бик әйбәт, уңай кабул ителмәй. Ул бездә теге тугры, гомер буе тугры шул театрда. Бездә генә традициялар икенче. Синең менә шундый востребованныйсың кирәклеген булгач, кеше үзенә инде карый, нинди үзенең теге аңа отышлы якларын. Шуңа инде минем ул вакытта фатир юк иде. Нур театры миңа 3 бүлмәле фатир бүләк итте һәм мин инде теге фатир юклыктан
менә шушы театр Гаилә башлыгы буларак бу инде бик кечкенә мәсьәлә ул безгә бик ул вакытта кирәк иде. Һәм инде шуңайдан ниндидер үсеш дәрәҗәсендә дигән сүз. Яшьләр театры үзе әйтеп тора. Шулай бит ниндидер тирәнтенрәк. Гомумән мин болай дип әйтер идем. Яшьләр театры ул миңа бер школа булды. Һәм ул инде бигрәк тә менә башланган яңа теге шытып килгән Нур театрына ул бигрәк тә анда бит инде актерлар җитешми иде. Әлбәттә минем кебек теге минем амплуада герой любовник, теге романтик актерлар анда җитешми иде. Һәм мин инде үземнең урынны анда таптым. Sen misiniz? Server Tutaş. Şükür güneli. Beş kazan. Eylegiz, ene tigildi. Beri pişmağına varağız yani, oğlum. Haydi Server Tutaş. Şunda. Allah'la. Jibergiz, minuzimde karala. Инде дә театрга кергәч, гүзәл белән дә сөйләшәсе килә. Бер театр юнәлешендә бер яшьлегегезгә кайтырбыз, араларда тагын нинди вакыйгалар булган, шуларны да барларбыз. Син уйлыйтыр, кайсы рольләреңне син сагынып яшисең әле дә, һәм синне мәңге Идрис Кәлимуллин итеп таныткан рольләр. Ә мин гүзәлгә әле укталам, гүзәлгә бирә сорауларны уйлыйдырам. Аз гына без театр дөньясында калдырыйк әле үзенә, үзе уйлар бүләк итеп, шул еллардан бүләк булып утырсын, рәхәт кичереп. Идрис, гүзәл, син Уфа кызы, бирегез Илеш егете, шын авылда егете бит инде ул. Ул вакытта бигрәк тә авыл тарафыннан килгән, шундый авыл кылыклары белән, авыл сыйфатлары белән, шулай бит син шәһәр кызы. Бер карасаң, бөтенегез икегез ике дөньядан. Икенче карасаң инде хәзер бөтенләй әлеге көндә карасаң, бөтенләй бер бөтенлек. Ләкиннәрдә син шундый испайгда кыз минем күз алдына киләсең кичкенәдән, шул институтның, сәнгать институтының үзенең янәшендә булган музыка мәктәбендә скрипка 4 сәгать син, мин укыдым интернетларда да синең хакта, син 4 сәгать күнегүләр үткәргән булгансың. Менә шушы итеп матур итеп укып тамамлап, аннары син шунда ук шул укытучыларың белән калып, бик зур бәхет бит инде бу. Шушы дәрәҗәдә югары белем алгансың. Шулай бит. Әле ул вакытта Идрис юк вакыт, хыяллар нинди иде синең? Син кайдан бу без яраткан скрипкага, син менә нишләп син музыка мәктәбендә дә фақат скрипка синдә сайланган, башка төрле уен коралы түгел. Син матур бик җырлыйсың да, матур итеп, башка юл шулык театр бик үзенчәлекле шундый төс кыяфәтләрең дә дияргә кирәк әле дә. Вазифа башугатлы күңелгә яхшы рәхәт булып калды әле менә шундый детствога барып килдек, сезнең менә матур сүзләре тыңлап шул хәтле. Шул мин укыдым элекке средняя специальная музыкальная школа аталадыр, шунда Пушкин мәктәбендә укыдым. Мине укыттылар, укытучылар, профессорлар, шунда усталар, укытучылар алар академия искусства преподавали, и шунда үзенең бәләкәйдән балаларны үстереп, әзерләделәр үзләренә кадр. Махсус әзерлек үтү. Әйе. И мин үземне вообще не представляла без скрипки. Мин Беренче көнне сиңа тоттырдылар, шул гомердә күрмәгән ничә яшьлек сиңа уен коралы. Карасаң бит инде ул үсмер бала, үсеп кенә килгән бәләки балага тотылып китәргә куркыныч кына булды. Син ничек хәтерлисең шуны? Бирделәр сиңа скрипка. Шулай шул. Менә 6,5 яшьтә шулай минем прослушиваниегә алып киттеләр. Шул Сирень бураны язган минем бер туган апа Лира Сахибовна Фатыхова, ул минең әниемнең бер туган апасы, ул мине алып китте мәктәпкә, средняя специальная музыкальная школага. Мин нык җырлыйдырым. Идрисне кебек урындыкка бастыралар мине һәр вакыт. Әзгә теге туганнар җыелышканда, дуслар, мин концерт куядырым, индийский танецлар бидерим. Мине шундый творческий бала дип сразу әйткәннәр.
И шул музыкальный булгач способностьлар алып китте мине Лира апа музыка мәктәпкә шул специализированныйга. Мине шул комиссия үткәндә күрсәтәле буна шул үзенең бармаклары дип әйткәннәр дә шул әле дә истә. И анда пианистка бит инде бармаклар озынрак кирәк. Теге төрле клавиатурада. Мине карадылар да, ну, гибкий куллары у скрипкага бара. Ну, слух карадылар, ритм бөтен нәрсә инде. Шуннан соң мин скрипкада шулай өйрәнеп киттем әкренләп. Анары Башкорт милли симфоник оркестрда уйныйсың. Һәм шулай Нур театрында. Менә инде якынаябыз, менә теге иптәш янына. Елышабыз, якынаябыз. Кайдан килеп, бу матур пар очрашкан елларга. Без Кишер басуында очраштык. Әле башта ишетик әле нинди рольләрдә Кишер, менә хәзер тегендә бер кая эш эшләргә китми утырачаклар. Рольләр турында сөйләшкәндә теге Кишер басуын кайчан сөйләр икән дип. Шуңа Кишер басуына кадәрлек кайсы рольләр сагындыра дигән дидем, Идрис. Актер өчен теге мин үземә килгәндә инде бер рольне дә рәнҗетәсем килмәй. Чөнки ул бәләкәй объемлама зурма барсы да минем күңелем аша үткән, җаным аша үткән рольләр. Шуның өчен мин бүгенге көндә аларның һәрберсендә үз итеп, матур итеп хатирәдә калган һәм шулай булып калыр да дип уйлыйм. Эшләргә керәләрме? Ну, төрлечә Булгалыйдыр. Шулай да нинди рольдән соң иртән син популяр, танылган Идрис Калимуллин булып уяндың икән? Рим Махмутович Хасанов язган көй буенча һәм аны Байрас Ибрагимов куйды. Мәхәббәт һәм нәфрәт. Ул яшьләрчә куелган һәм ул вакытта ул яңалык булып яңгырады ул вакытта. Шул вакытта инде минем спектакльләргә менә әйтеп үтәм инде бигрәк тә студентлар инде, студенткалар һәрбер спектакльгә алар киләләр. Минем инде исем анда чыга башлаган иде. Җырлы рольләр бигрәк тә электән булган тавышы минем әлдә колакта җырлы рольләрдә уйнаганда. Шуннан соң инде безнең Нур театрына килгәндә безнең инде ул вакытта менә классик әсәрләр китте бит инде, бик матур башмагым спектакле. Шуннан соң Адашкан күңел, Ямсез тормыш, Кыр казлар артыннан әйтер идем. Һәм ул халык инде ул спектакльләргә дә теге кабат килә иде. Чөнки ул вакытның бер теге һавасы кирәк булды микән? Ул вакытта менә 90-нчы еллар бит инде бу. Рухи ризык кирәк булды микән? Кирәк булгандыр да ул вакытта. Шуның өчен шушы спектакльләр мине халыкка танытты. Бик кадерле аласыңа бүгенде. Бик кадерле. Инде теге Кишер басуына килеп җитеп киләбез. Демәк, Нур театрында ничектер инде бергә аралыкта эшләү бәхетенә ирешелгән булган. Кайчандыр шулай бит. Гүзәл. Син үзеңчә уйлый тора әле, син ничек күз алдына китерәсең Идрис инде иде. Хәтта киеме белән бәлки хәтереңдә калгандыр. Ничек булды танышу күрешү Идрис? Мин армиядан кайткач, мин инде 2нче курста биттем дә армияга киттем. Армиядан кайткач, безне институттан күрше колхозга Николаевка ягына җибәрделәр булмаймы. Шунда инде барганда бер менә әле үзе сөйли бит, мин шундый тәртиплем, ялсанем, ул вакытта әле усал түгел. Бик шундый ягымлы гына, тыныч кына берәү теге тотынып менә тын гына теге бит инде иратның күңеле ул теге ниндидер бер серлелеккә тартыла. Ниндидер бер ачып барасы килә сундукны. Шуның өчен мин инде теге башка шаярган кызларга теге бик күз ятмагандыр. Ну килеп теге автобуста тотына торган ни бар бит? Тотынгыч. Ипләп кенә килдем дә, ана бармаклары бәләкәй бармагыннан берсеннән электрип алдым. Сүләшми, шул килеш бардык. Бармак тегендә. Ну безнең менә шунда, наверное, беренче теге
биотоплар дип әйтергә кирәк. Тоташ. Ниндидер бер энергетика киткәндер дә. Шуннан соң автобус барып җитте, төштек, шуннан соң кишер җыя башладылар. Шуннан соң опять-таки барсы да шаяра көлә һәм берәү читтә генә тыныч кына бидрәсен алган да Кишер җыя. мөкөйләп кишер җыя бу. Шуннан соң мин бит инде теге армиядан кайткан шундый распашку теге ниләр белән бөтен дөнья минеке, шуна моңа ни генә горур гына эре генә нине ыргытам, чиләкне ыргытам. Мин уйладым, кишер Шуннан белән ыргыта дип. Шуннан соң бу миңа карамый. Җиргә капланганда кишер җыя да җыя бу. Мәйтәм бер каратырга бит моны. Шуннан соң кишер җыеп темасы бетте. Хәзер мин аны оныттым, ул мине оныткандыр, наверное. Шуннан соң 1 сентябрьдә бит инде мотор итеп теге октябрьдәме киләбез укырга. Абый Ленинградтан теге немецкий вельветовый не алып кайткан иде, теге мелкий вельвет белән материал. Шуннан икебезгә дә мотор итеп костюм тектерде бу. Эх, модада чак. Шундай серый төстә мотор, кара чәч. Ул вакытта не бит инде. Шуннан соң ялт итеп мин институтның фойесына килеп кердем. Шуннан соң азаган менә инде үзе сөйләп сөйләп Артадан güzel сөйләде. Шуннан соң фойеда карап торам, бер җибәр матур егет керә. Шундый урысча әйтәләр, теге ниндидер сүз. Пижонмы ничек әйтәләр шундый. Ничек әйтсәң дә әйтәсең инде, тында алмый тыңлыйбыз. Үзене шундый күрсәтеп керә. Матур киенгән, үзе ничек гына. И мин аны күрдем дә, мина даже ничек без колхозда очрашкан, ничек барган, мин аны уже истә түгел. Но бер взгляд, и мин үземнең подруга белән шунда басып торадыр. И башына суккан кебек булган. Какой-то бер нинди знак булды микән. Шуннан соң, может, чынлап та Худай Тәгалә шул знак белән безне, миңа Кавыштырып та куйган булгандыр. Күпме очрашып йөрдегез, дуслашып, Идрис? 3 ел. Бу Мин инде беренче күргәндә үк аңлагандыр, үзенең гашык булганында, бу инде үзе иркеннән мәхрүм булмас өчен генә шул 3 елга сузгандыр инде. Өйләнеп шул көнне үк баш югалса өйләнергә була, аннан ныклап китсә, азрак ирештерә торыйм дигән, бәлки шулай булган, бит Идрис. Шулай булган. Яратылып өйләнештегез. Яратылып. Өйләнештегез. Әйтсәк дөрес булыр. Туйлар гөрләттегез, шулай бит. Бик матур теге тиешле күләмдә үтте инде. Әйе. Сандуғаш мұңы сайрады тыңлықта, Ышылдап қана сірләшті талықта. Сұқты ирек көкірегімді, назлар сүйді көздеріңді, Ышанмасты татлы болды ерінлеріңді. Әтештері тауып берді жәйір тәсінді, Таңлар яралған шағында хай шибәсіңді. Тыман еді бойларымда, яқты менің ойларымда, Мен бәқітті сенің яныңда. Әтештері тауып берді, таңлар ярала, İşte bunlar şüpheler bizning arada. Bәхеттен başım meylendi, bizning yürekler beylendi. Bazı qapqası ardında yaşıl dallarda. Шуңа инде хәзерге чакка кайтабыз. Хәзерге вакытта тагын да яшь, тагын да матуррак кебексез. Сөнки күңелегез белән байып, бер-берегезне байытып, шушы матур елларга килдегез. Иҗат үрләрендә бергә балкыйсыз. Һәм шунда Идрискә әйтәсе килә, менә гүзәл матур итеп сөйләде. Син гаиләдә ничә бала үсеп, бер үзеңме шул сәнгать юлыннан? Семья без уродов не бывает диләр. И Алла. Шуңа бер клоун кирәк бит менә ниде сәхнәдә теге семьяда. Барыбыз да менә 5 бала арасыннан мин артист. Башкалар җитди һөнәр Әйтергә кирәк. Төрле профессиялар бездә, төрле һөнәрләр. Теге әйтергә кирәк. Бухгалтердан алып банкирга, медицина менә сиңдикәш институтын битеп эшләп йөри. Шуңа әйтергә кирәк, теге шулай булса да, һәрберсе дә теге моң белән яши, иҗат белән. Шуңа да мин инде шушы форсаттан файдаланып, үземнең туганнарыма
мені түрлі этапларда ижат болсам, ол театр болсам, менә соңғы елларда эстрадада болсам да инде һәм ширләгән вакытларда да мине һәр вакытта да берсе дә калдырмыйча, без гомумән мин туганнарым белән горурланам, чөнки без 5 бала бер укмашып, бүгенге көндә Аллага шөкер барыбыз да исәнбез, теге бер-беребезгә терәк булып, теге сирдәш булып, моңдаш булып, матур итеп яшәп киләбез. Бик матур җавап булды. Идрис, менә тормышыңның шушы яңа алымга, синең өчен эстрадага күчкән вакытында, демәк, син җырны үз итеп сайлап киттең бит инде. Җырны алгы юлга чыгардың, алгы планка дибез инде. Шул вакытта бик күркәм матурлык барлыкка килде. Сәяр, эстрада, җыр театры. Син аның алыштыргысы, җитәкчесе булдың. Һәм инде бу бер яклап җыр юнәлешендә, икенче яклап шул аның куелышы, композициялары, аның режиссура дип әйтергә кирәк инде. Аның шул ук театр кешесе булуын исбатлап, җырны икенче яклап күтәреп чыктың. Әйдәле шул эстрада төркеме турында. Менә ул елларны бит инде менә эстрадабызда шаулап теге төрле юнәлештә безнең коллегалар эшләй башлады. Инде театр ул син репертуарга бәйле булсаң, сине берникадәр дөресен әйткәндә шикле ирек югала. Ирек югала. Син Шикләр куелган. Шын мәгънәсендә бәйле булсаң. Шуның өчен әлбәттә ул ягда булгандыр. Мәдди якта бәлки тәргиш булгандыр. Ну, менә Зифа апа син әйтеп китмешли, менә бу минем хыялымда менә шушы беренче чиратта басты. Театр белән эстраданы синтез формасында эшләп, менә әйтергә кирәк, театрда җырга күбрәк басым ясау. Җырлы шоу, менә шундый спектакльләргә кайтасым килгән иде. Һәм ул безнең килеп тә чыкты. Һәм беренче спектакль без авыл егетләре һәм башка безнең теге куелган бик зур әйтергә кирәк, теге уңыш белән бардылар. Һәм ул әйтергә кирәк, менә үз аллы театр булгач, минем инде мөмкинчелек тә туды. Кайда шакыралар, шунда барып үз әйтергә кирәк чыгышыңны, үз хезмәтеңне, эшләгән эшеңне күрсәтү форсаты барлыкка килде бит инде. Һәм шуның белән дә безгә инде Рәсәй буйлап һәм башка әйтергә кирәк күрше республикалар да йөреп чыгарга Үзеңә ышанышыңны да арттырды. Ышаныш арттырды дип әйтер идем. Сәяр эстрада театры турында бик күп вакыт сарыф итәргә була сөйләргә, чөнки лаеклы урын алды. Эстрадабызда Башкортстанда гына түгел, тирә-як өлкәләрдә танылу тапты һәм инде алыштыргысыз менә шушы моңнарың, җырларың белән тулыландыра килдең. Шулай гүзәл синең белән дә дип әйтәс килә. Күзләреңнән миннән яшерәсең, елмаясың иркәм ятларыга. Яшьлегеңнән килгән бер кунак мин, борылып кара минем якка да. Алып килде яшьлегемне, көмеш яуган сихри төнен. Аттыманда иркәләнеп, туып килгән иртәләрен. Шау чәчәкле алмагашының, таң җырчысы сандугашының, олы ярдан ташкы яны, суга аккан такыянны. Гаиләнең матур вакытларына кайтсак, берсе җибәр кызлар үстерәсез. 3 кыз, ул иң бәхетле әтидә генә була торгандыр. Идрис, балалар хакында сөйләп әйтегәле. Син икенчесе булганнан соң малай көтә башладыңмы? Әллә бөтенләй ул турыда уйламаганга Ходай сиңа гел кызлар бирә микән? Берсеннән берсе матур 3 кызым бар. Аның белән горурланам, алар белән, барысы белән дә горурланам. Һәм конечно, менә ир-атка инде теге мин инде беренчесеннән сразу малай көтә башлаган идем. Характеры белән уртанчы кызым малай характеры, по-моему. Шуңа теге шулай бит. Азрак кына яңгылышылган. Шулай ялгыш, мин инде шул хәтта теләгәнгәме ул. Ну инде характеры бар.
Шуның өчен Аллаһка шөкер үзләренең урыннарын табып баралар. Олы кызым инде менә нефтьчеләр институтын бетереп, хәзер минем кырда эшләп йөри, үзенең эше бар. Бүген көндә миңа ярдәмче дә безгә гомумән. Инде уртанчысы менә әле егесен издавай итеп йөри. Алла берсә, ул да үзенең һөнәрен табыр дип ышанабыз. Әле билгеле түгелме? Бәләкәче баштан йөри. Бәләкәче хакында шундый аралыклардан, шундый авыртынулар, авыррак еллар үткәргәннән соң син авырып алган чаклардан без барыбыз да борчылган идек. Ансы чынлап да Ходай бүләгедер инде сиңа, Идрис, булар өчен барысы өчен дә. Без аны гүзәл белә шулай да уйлыйбыз. Безгә чынлап да Ходай Аллаһка Тәгалә менә мең рәхмәтлебез. Фәрештә кебек булалар. Шуңа матур безгә безнең инде зрелый возрастта шундай теге үйдә күңелсез булмаска, әле бүген кайда барасыз? Мине дә концертка алыгыз әле ди. Хәзер инде минем белән җырламакчы булып. Моңы бармы? Моңы бар. Ул шул хәтле теге Күрмәкләрен уже әзерләп куйган. иҗат кешесе булыр дип. Бәлки сәхнәләрдә күрербез. Менә ике апасы инде бик теләмиләр. Мен үземнең дә теләк юк, ул теге бүгенге көндә иҗатта Көчләп алып килә торган юл түгел. Юл түгел, дөрес. Күңел илһамы булмаса, балага тагу бәхет бирмәстер. Шулай бит. Инде дә шундый матур кызларыгызга бәхетле генә була күрсеннәр, шундый матур уяда канат алалар. Шундый юк, сезнең уягыз нинди матур, шундый уяларга киленнәр булып төшсеннәр. Үзегезнең җаннарыгызга, йөрәкләрегезгә тиң, уртак салып сөйләшер фикерләрегез була торган кодагыйлар бирсен алдагы. Шул бит бигрәк заман шуны таләп итә. Әлеге вакытта без балаларга бик кирәкле, шулай бит идез. Амин, шулай. Эш куарлык белән дә шөгыльләнәсең. Аннары әлеге вакытта син эшем азайды дисәң дә, син хәзер үзеңне, миңа калса син үзеңне хәзер бик менә сәламәтлекне генә ныгытып торырга кирәк. Миңа калса син бөтен җиргә дә үзеңне өлгертәсең, ләкин шул хәтлек вакыт тиз үтә, шуны мөмкин кадәр файдалы итеп үткәрә торган чагыңа җиттең. Менә эшкуарлыкны ташламыйсың. Ничек өлгерәсең һаман саен? Шулай ук син шоу-бизнеста да югалып калырга түгел, әледән-әле яшьләргә алыштыргысыз клиплар чыгарасың. Барысына да сәләтең генә түгел бит, теләгең генә түгел бит, тырышлыгың, исәнлегең дә кирәк сарыф итәргә. Шулай бит гүзәл. Шуңа күрә гүзәл ул яктан инде бик теләп ярдәм итү генә түгел, ул синең илһам канатың дип уйлыйсы килә. Авырмы менә шундый кеше белән яшәү? Мына Ходай Тәгалә кушкач, монда авыр сүз вообще берничек тә әйтерлек тә түгел. Шушы төрле шундый авырлыклар, ситуациялар, сынаулар, ниләр, ул икебезгә бирелә бит ул. И монда безнең шундый задание, задача дип уже әйтмешли. И без аны берничек тә рассматривать итәргә тиеш түгелбез. Мин хәзер гүзәл өчен сезгә аңлатып әйтәм. Гүзәл шулай тиеш, аннан килгән миңа, шундый миңа ир о заманын бүләк иткән, аның өчен дә матур иттереп тормышыбызны да кадерләп яшәр өчен бирелгән, риза булып яшәргә кирәк димәкче генә. Чөнки дә рус телендә аерым миңа бит инде бик рәхәттә түгел җавап бирергә гүзәлгә. Ләкин синең җаныңны, күңелеңне аңлап торам. Менә бу эшкуарлык дәрәҗәсендә дә өлгерәсең. Синең ярдәмчеләрең ярдәм итә. Шуңа күрә дә өлгерү бармы? Үзеңне иркәләп диванда да ятырга була. Ул вакытта инде теге кеше менә әйтәләр бит, хәрәкәттә булганда ул яши. Инде хәрәкәт ниндидер бер тукталып калса, сез үзегез дә күп кырлы талант иясе. Рәхмәт. Теге әйтергә кирәк, хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Шуның өчен теге яшьләр хәзер икенче ритмда, икенче формада һәм ул шулай кирәктер дә. Күптәнгә дә үзләре өйрәтеп, сине әйдәүче булып та китәләр. Ниндидер менә теге буксавай иткән җирләрендә теге итеп җибәрергә инде без һәр вакыт менә гүзәл белән гүзәл үзенең ягыннан, мин үземнең. Менә телевизор караучыларыбыз карап матур итеп утыргач, шул кадәрле бай, матур тормыш алып баргач, байлыклары Идрис Калимуллиннарның гаиләсенең нидән гыйбарәт икән дисәләр, менә тын алмыйлар диякта. Байлык ул без гаиләбез белән, балаларыбыз белән бай. Һәм менә бүген яшәвебез белән
яшәүшебез белән бай дип әйтергә мин. Һәм гомумән теге миллионнарыбыз булмаса да, мин бай үземнең дусларым белән, үземнең туганнарым белән, гомумән үземнең тамашачым белән баймен бүген. Ол оннан да зур байлык юктыр дип уйлыйм мин. Шулай бит, Зифа апа. Менә син дә шулай. Аннан да зур байлык булмаса да, халыкның берәсе килә бит әле. Менә шәһәрдә фатир бар, ял итәргә кая барасың. Җитте шимбә, җомгалар, кайдадыр чаралар үтә инде. Барыбер кайтасың, чараны үткәрәсең дә ишегемне ябып үземә ялгы итәсем килә. Йортыма коттеджлары бармы диярләр. Бакчада гына утырмыйдыр инде Идрис Калимуллин диючеләр бардыр. Юк, андый әле ул Әле шәһәр читендә йортлар юкмы? мин дөресен әйткәндә теге әле авылда өйебез бар. Апа белән җиднәй анда яшәп яталар бик. Кайтып йөрисез? Кайтып йөрибез. Инде әле менә теге бүгенге көндә ныклап теге шәһәр читендә яшәргә без инде үзәл белән теге буш вакыт булганда сәяхәт итәргә яратабыз. Теге ул Русиядә булсынмы, чит илдә булсынмы, күбрәк күреп калырга. Инде теге әз генә теге ныклап теге Тернәкләнгәч түгелдер иде, теләк булса, бераз заман. Теләк булса, әйтер идем инде теге без. Теләк булса, син аны бүгеннән эшләр идең. Әлегә андый теләк тергезелмәгән әле йөрәктә, күңелдә. Шулай бит. Инде дә хәзер гаиләгә якынлашканда аш-су бүлмәсе бар бит инде. Бу җегетне тәмле, нинди ризыклар белән сыйлый икән, гүзәл диләрдер. Зифа апа, ул Талымлымы, талымсызмы аш-суга? Менә нәрсә әзерләсәң дә яратам Идрис. Яки инде аны яратып кына сайлап ашаганнары бармы? Идрис ул нык сайлана. Теләсә нәмә ашамай. Кара, нәрсә ашый икән? Беләсе килә бит. Ул ашый нык витаминлы, нык шундый полезный гына, шундый. Үзе барып сайлый улар продуктларны. Монда шундый булсын, шундый. Шуңа мин кайчакта аның теге сайлаган уңна да кысылмайм. Стәлгә дә кайчакта да якын килмәйм, потому что ул үзе дә матур әзерләргә яратамы? Әзерләнә, үзе витаминлымы, төрле шундый полезный продуктларны әллә кайлардан табып, шуны алып кайтып, үзе ашарга да пешерә, үзе. Кара әле бу Идрис инде яхшы. Яхшы җырчыларның андай бик сирәк ишетә, күзләр тимәсен. Мин аңа әйтәм инде, синнән дә яхшы повар да булырга может. Син чынлап та гурман дип әйтәләр бит инде урысча. Былай гына теләсә нәрсә ашамай. Ансы менә аны теләсә нәрсә ашамавыннан, Зифа, ул бит ул менә үзенә кирәген теге ала. Ну, инәктә безнең Айрыла. Таләпләр икенче. Таләпләр теге онытыла просто, алмай ул продукты. Мин шуның өчен үземнең продуктларны матур итеп үзем чыгам да алам. Аның үзенең корзинкасы, минең үземнең корзинкасы. Корзинкалар гәүдәләргә дә карап та беленә. Гүзәлнең корзинкасында ипи ризыклары да бар микән, нәрсәләр бар икән дип әйтәс кирәк. Гүзәлнең ләкин аның шундый гадәте бар, кайбер вакыт ул ябылып китә, кайбер вакыт тулыланып китә. Шулай бит. Шуңа инде корзин үземнеке дисең инде син. Ни теләсәм шуны ашыйм, шулай да нинди ризыкка үзең өстенлек бирәсең син? Ниләр ашыйсың Гүзәл? Син үзеңә куймыйсыңмы шикләр? Юк, мин андый диеталарны тота алмыйм. Минең шундый, үзем шундый микән. Аппетит әйбәт. Күп ашадың, шулай лучше физически ни белән чыгарга кирәк. Ничек чыгарабыз физически әйдә әле бу бит әле скрипка тартып кына физик якта. Обязательно скрипкада, менә концертларда бик тиз андан. Бирәк залларга йөрисезме? Йөрибез. Фитнес зал обязательно, бассейн, шундый. Кырыбызда гына бассейн безнең. Ну, хатын-кыз бит инде баладан соң әзрәк теге үзгәрә, Алла бирсә. Организм. Мин бигрәк тә әйтәсе килә, бу диеталар, бу витаминлы ризыклар, кайсыларын сайлап ашаулар барысы да сәламәтлекне саклау ягыннан бигрәк тә Идристә урын алгандыр, чөнки дә безнең бөтенебезне хафаландырып Идрис. Көннәрдән бер көнне син авыр гына авырулар белән дә еракларга да китеп дәваланып, ничектер кем күңеле белән, кем бәлки матди яктан да
ярдәм итүчеләрең дә булгандыр. Бүгенге көнне күзләр тимәсен, кастельләрдә синең сәхнәләргә килгән вакытларың булды. Менә бу елларга да сине шыныктырдымы менә шушы аралык? Син дә үзеңдә тагын да бер тапкыр ныгынулар күрдеңме? Аякларга басып, яңалардан безне сөендерәсең, яңалардан бу клипларда син яңалардан тормышларга басып киткән кебек. Менә шушы аралык бу турыда әйтеп китми мөмкин түгел, килешәсеңдер. Благодарность, русча әйткәндә мәрхәмәтлек иногда онытыла. Кешенең шундый ние бар. Сифаты. Шуның өчен менә шушы форсаттан файдаланып 2011 елда миңа бүтән тамашачы, менә сез барыбызда ижад, минем коллегаларым, шуннан соң бүтәнне көтмәгән менә безнең тамашачыларыбыз шул хәтле борчылдылар. Мин барсына да менә шушы форсаттан файдаланып, шын рәхмәтләремне әйтәсем килә. Белми калдым, күрми калдым, киттең хушылашмадың да. Өзең генә калды миңа, йөргән сукмакларында. Менә син иҗат кешесе буларак, син шундый бүгенге көнне аягында нык басып тора торган шәхес буларак, синең йөрәкне физик яктан түгел, ниләр борчый, ниләр авыртыра бүгенге көнне? Иҗаттамы ул, дөньялыктамы ул, сәясәттәме, нәрсә борчый Идрисның йөрәген һәм ни авыртыра синең йөрәгеңне бүген? Миңа калганда менә дөньялар таныш булсын беренчедән. Һәм икенчедән инде һәммәбезнең дә якыннары, барыбер гаиләсе, туганнары, гомумән үзем инде шушы юлларны үткәч, сау сәламәт булсыннар. Инде авыр ширләр белән ширләмәсеннәр. Һәм әйтергә кирәк теге шушы гомумән беренче чиратта шул тазалык та бер. Һәм инде тапшыру ахырына табан барганда, азрак халык бик кыскасына торган кыскарак сорауларга кыска җаваплар хәзер аласы килә. Җил тизлегендә вакыт йөгерә, сезнең белән бик кызыклы әңгәмә. Көнләшү бармы арагызда? Ул көнләшү теге безнең ширле көнләшү түгел, теге ширгә кирип китә торган менә больной көнләшү булар. Миңа калганда ул ир-ат белән хатын-кыз арасында була торган әйбердер. Ул булмаса, гомумән безнең мөнәсәбәтләр дә бәлки булмый бит инде. Шуның өчен бер-береңә инде битараф карай башласаң, безнең гомумән димәк, арада бер инде җылылык. Җылы. Шуның өчен көнләшә. Көнләшәме? Көнләшә. Ул да Көнләштерәме? Гүзәл, көнләштерәме? Көнләшә. Бүтән гаиләдә кайда бар ниндидер бер-берсенә мәхәббәт. Димәк, көнләшү бар димәк. Нормаль. Гүзәл, син көнләшәсеңме? Кыска гына җавап бирик әле. Бер форма. Азрак кытыклану бармы? Бер форма бардыр, шулай да. Бер форма. Шулаймы? Менә хәзер инде модага керде дип әйтергә кирәк. Ул ДНКлар алалар. Ул теге ниндидер нәрсәләргә тыгып дөресен сөйләтәләр. Экраннардан нәрсәләргә чыкмый, кемнәрнең әллә нинди бик популяр җырчыларның кайдадыр балалары пәйда була башлады, байлыкларын бүләргә җыелыша башладылар. Шуңа күрә инде мондый сорауда бирми булмый. Курка торган хәлләр юкмы? Дигәндә, иңнәр артында Идрис. Ансын вакыт күрсәтә инде, Зифат. Ой, Идрис. Мин үземне дөрес теге кеше дип санамыйм. Һәр бер кеше ялгышырга. Бәлки хилафлык булган. Ансын инде Кем белә? Үзе Аллага тәгалә. Ләкин менә мин хәзер аңладым инде. Ни өчен байлыкларым ул кадәр күп түгел ди. Димәк, бу тапшыруга кадәр дә бу турыда Идрис уйлана. Кемнең байлыгы күп, шуның ДНКлар белән тормышын бүләргә килүчеләр күбәя бит инде. Кайдадыр калган балалар.
Димәк инде ул әле алдан ук килсәгез дә бүлеп бирергә әллә ни әйберләрем юк дигәнне аңлатып әйтте бугай баягына. Шуңа әйтәсе килә. Аллам сакласын. Андый ниләрдән әлбәттә иҗат кешесе турында гайбәтләр дә бар. Гайбәт сүзләр борчымы җаннарыгызны арагызга керүчеләр гомумән яшьлектән байтак гомер яшәп киләсез, 30лап дидегез. Гомер юлы үтелгән. Менә Арага керүчеләр тырышып караучылар булдымы Идрис? Дөресен әйткәндә, элек мин аңа бик теге күңел аша үткәрә идем. Ә хәзер инде теге ул бит инде синең турында сөйлиләр икән, Зифа, син яшисең дигән сүздә бар бит. Ай, матур фикер яңгырады. Бер каяда сүзгә кыстырмасалар, кирәгең дә юк икән, булып чыгасың бит шулай булгач. Юк, теге минем турда сөйләсеннәр дип, менә Инстаграмга нәрсәләрдер язалар бит. Ну, андый ни түгел. Матурлык һәм ниндидер бер шальной моментларын сөйләсәләр бит. Аның да әйтеп булмый бит инде. Теге бүре улый тора, кем йөри тора дигән кебек ансы бөтенләй икенче мәсьәлә. Шуңа күрә гайбәтләрдән кайбырак әйбәтләр дә килеп чыга. Сөйли торгач, шуңа да таянырга кирәк. Шуңа күрә халык иҗаты бит бездә киң һәм бөек халык күңеле. Шуңа күрә бөтен тәңгәлләрдә үтеп чыгасың икән, димәк, алар белән. Инде дә тапшыру шын-шынында нокта куям дип азаплана. Минем инде сезнең белән хушашасы килми. Идристәге иң матур сыйфат син таянган гүзәл. Минем өчен Идрис нык ответственный кеше, дөньяга нык серьезно караган кеше. Менә шушы черта өчен мин аны нык уважать итәм, нык хөрмәт итәм. Ответственность булмаса, ир кеше буларак, үзенең гаилә өчен, үзенең хатын өчен, үзенең иҗат өчен, эш өчен, бөтен дөньяны алып барыр өчен, шул аның шундый черта мин аны нык уважать итәм, хөрмәт итәм. Шушы беренче чиратта шулдыр инде. Синең нинди күңелгә якын фикерләр әйтә алырсың икән, менә бу сорауга гүзәлдәге нинди сыйфатлар дөнья тоткасы Идрис өчен? Миңа калганда иң зур сыйфаты аның миңа түзеп яшәүе. Миңа түзеп яшәр өчен белмим. Миңа калганда гүзәл минем бөтен булмышыма түзеп яши һәм шуның яшәгәне өчен сиңа рәхмәт. Менә яраткан тамашачылары, телевизор караучыларыбыз алдында шундый матур, бу инде 1000 тапкыр яратам дип әйтүдән дә кыйммәтлерәк фикер булып яңгырады. Бөтен хатын-кыз да моны ишетәсе килү теләгендә яши торганнардыр. Сезне яраткан тамашачылар, телевизор караучыларыбыз, җырларыгызны үз иткән җаннар, скрипка моңнарына хыялланып, мөкиббән булучыларга, гомумән кемнәр алдында бурычларыгыз бар, аларга әйтеп калдырасы теләкләрегез, сүзләрегез һәм үзегезнең бер-берегезнең киләчәгенә әйтеп калдырыр теләкләрегезне яңгыратыйк әле. Миңа калганда менә минем шәхсән фикерем беренчедән Туган тел каналына, бүген аның җитәкчелегенә зур рәхмәтемне белдерәсем килә һәм туган телдә ниһаять менә шундый матур, төпле, мәгънәле тапшыру барлыкка килде. Һәм шушы форсаттан файдаланып, Зифа, син инде күп җырчыларга теге сәнгать юлына, сәхнәгә ишек ачкан шәхесләрнең берсе. Үзең дә син бит оршык кебек бөтерелеп, менә шулай итеп барыбызны да әйләндереп, тулгандырып, теге иҗатка өнде, безне канатландырып, матур итеп безгә канат бирәсең. Һәм әйтәсем килә, яраткан җырларның берсе, яраткан рольләремнең берсе Адашкан күңел спектакленнән Саммат җырын нәкъ синең өчен башкарасың килә. Ай, бик җаваплы итеп кабул итмәй мөмкин түгел. Тамашачыларыбыз да диккать белән тыңлар дип ышанып калабыз. Сары сандуғаш баласы жир жиләген ашамай қыз баланың әулиясы сүйген ярын тапырамай қыз баланың
Sigen yarın Sif apa Taşlanmış